Дип китте. Әйе, әйе. Ә шуннан соң Исемеңне әйтеп. Что вы Ну, позволяете себе Әйе, шулай да әйтте. выдавить? Ә шуннан соң миңа әйтәләр, ну, как бы, мин үз сүзем белән әйтәм, но мәгънәсе дөрес. На ваших детях отыграете. Шуны анардан түгел, башкалар, башка yerдән информация килә, өстән. Ну, булырдыр, ну, нишлисең? Беренче мәртәбә түгел. Заманда Саняны елаттылар, теге шылтыраталар башкортлар. И так далее, и тому подобное. Угрозы. Булды. Ярый. Монарга просто сак булырга кирәк. Менә сез дөрес эшләдегез. Ятмаска, ятсагыз, үзегезнең өйдә ятырга. Уколны ясамаска. Мин иң мөһиме минемчә, менә хәзер безнең сөйләшү булырга тиеш. Димәк, без Уфа җыелышында үзен күрсәтеп алдык яхшы гына. Шуның өчен алар бик нык әзерләнделәр. Ул бик бара булды. Әзерләнделәр ничек? Менә даже голосование какое куяды. Кто за, пошли дальше, прошло. Даже мин Юрий воздержался или против был сам, да, теге мине кемдер саный президиумдан. Я себе. Искә Потом алмыйлар. кеше даже санамый. Тавышын сала алмады. Да. Кто за, пошли дальше. Бөтенесе язылган. Бөтен исемнәр, кемне кертергә, кая, бөтенесе язылган. Шуннан мин сөйләштем теге гармунчылар белән. Гармунчылар мине кызыксындырды, ни өчен алар бөтенесе бер киемдә. Заманда фестивальгә молодежь студент без барганда безгә матуррак кием бер төрле биргәннәр иде. Ну, болар әйтәләр, безнең нормальный клубта теге Балтач районыннан тагын тагын инде районнар белән сөйләштем. Шулай лиловый кием, жакетка киябез диделәр. Ярый, булсын ди. Но шулай да аларны бөтенесен менә анда бит ир кешеләр, гармунчылар, унлап, 7-10 кеше, аларны делегация белән дәүләт автобусларында, пазикларда китергән. То есть үзләре килмәгәннәр, аларны китерделәр дә, менә сәгать 5тә безне алып китәләр. Бөтенесе. Димәк, моны дәүләт оештырган, официально. Монда ничек тә, берничек тә аклана. Икенчедән, без фактически анда утырган